күрөшә авырлык китергә ярамый. Чынлыкта күршенең хакы бик зур. Кызган башка каршы бугын күп кешеләр күршеләре белән яхшы мөнәгатьәт түгел. Әле шуңа үстеп ношарлык кылганлар берсене сөйләшмиләр, зулымлык ягъызлык кылалар. Айттып киткән, әйткәнебезчә, күрше хакы бик зур. Хәтта Аллаһ үзеннең китабында күрше хакыны әйтәп китте. Аллаһ Субхана итта

Хам Аллах узынын китабында күршеләр хакын айтып китә. Шуңа күрә күрше хакын бузырга ярамый. Күрше Құршы, күршегә нашарлык китерәгә ярамый.